Biz бүгін Балташ районы Карадуган авыл җирлегендә. Бу төбәкнең тарихы 16 гасырларга барып тоташа. Нәкъ менә бирдән Әби патша юлы Сибир тракты узган. Нәкъ менә бирдә үз вакытында бик зур почта бүлекчәсе эшләгән. Бүгенге көндә әлеге төбәк Балтас талары игенчелек, терлекчелек белән дан тота. Карадуган атамасы килеп чыгу турында тарихта фаразлар өчәү. Казан Иязы авыллары тарихын өйрәнүче этнографик галим Ильядор Износков Карадуган атамасын биредә керәшеннәр яшәү белән бәйләп аңлата. Татарлар аларны Кара туган дип атап йөрткән, ягъни телләре бер, диннәре башка кардәшләренә сак караган. Дөрес, Износковның бу фаразы белән килешмәүчеләр байтак, ләкин биредә кайчандыр әлеге ике милләтнең иңне иңгә терәп яшәве тарихи факт. Тарихи чыганакларда Карадуган авылында Таузардан күчеп килгән кешеләр яшәгән дигән мәгълүмат та бар, булырга мөмкин. Ә Карадуган үзе аның атамасының берничә варианты бар дип әйтәбез. Фирдәүс Гарипованың китабында инде монда Дуван кабиләләреннән барлыкка килгән дигән вариантны әйтә инде ул безгә. Аның авыллар тарихы, авыл атамалары дигән китаплары бар бит инде. Менә Дуван кабиләләре алар күчеп тә йөргәннәр инде, менә шул кабиләләрдән килеп чыккан дигән. Кара дигәне бу кабиләләрнең төньяк юнәлештә, кара якта яшәвен аңлата. Өченче фаразда бар әле, ләкин монысы инде фәнни яктан төгәл кире кагылган. Янәсе Карадуган, Каратаган дигән сүз. Әби патша чорында бу тирәләрдән катаржаннар юлы узган. Кашарга омтылган тоткыннарны асар өчен бу авылда кара буяулы таган эшләнеп куелган. Тик әйткәнемчә, тарихи фактлар башкача сөйли. Әйе, Әби патша юлы узган. Авыл аша катаржаннар да алып барганнар. Әмма Карадуган атамасы моңа кадәр инде 300 еллар дәвамында яшәп килгән. Авылыбыздан бит почта үткән, Сибир юлы үткән. Бу турыда әйтеп китмичә булмый, чөнки безнең авылыбызның тарихы күбесенчә шушы Сибир юлы белән бәйле. Менә 1752 елларда инде Казан аша Сибир юлын төзергә дигән указ кабул иткәннәр бер коллегиядә. Менә шуннан соң Казан аша һәм ул Сибир юлын Казан аша үтмәгән, ул Сибир юлы булган инде, ул Сибиргә бара торган юл. Чөнки сәүдә булган, юл бик сазлыклы булган, узын булган, урманнар аша үткән һәм шушы ул вакыттагы юлларда йөрүчеләр инде язганнар, Казан аша юлны салсак 409 километрга кыскарачак Сибиргә бара торган юл, Казан аша салырга кирәк дип. Һәм шуннан соң инде җайлап юл төзелә башлаган. Менә аны 1762 елдан 96 елга кадәр Екатерина II патшалык иткән. Шул вакытта төзелеп биткән ул Сибир юлы, шуңа күрә безнең якларда бу юл Әби патша юлы дип йөртелгән. 10 000 километргача сузылган. Петербургтан Казан, Арча, Карадуган аша уза торган Сибир тракты ул заманда беренче категорияле башкала юлы дип аталган. Һәм Россиядә иң әһәмиятлеләрдән саналган. Авыл тарихын баетучы тагын бер факт. Карадуган Балташ волостендә бердән-бер почта кабул итү һәм тарату станциясе була. 1908 елда биредә телеграф эшли башлый. Борынгы авыл бу безнең инде Казан ханлыгы чорында ук тарихи чыганакларда, карталарда күрсәтелгән авыл. Бер ара Карадуган авылы битеп тә торган. Шуңа Карадуванская пустошь дигән исемдә булып торган безнең авылның бер кадәр, чөнки ул авыл Казан ханлыгы чорында бу авылга басып алучылар килеп, халык качып киткәндер дигән фаразлар бар инде, һәм шуңа күрә Карадуванская пустошь. Обычно гадәттә халык ташлап киткән авылларны пустошь дип йөрткәннәр. Карадуган буш килеш 30 еллап яшәгән дип санала. Аннары бирегә тирә-як күрше авыллардан килеп урнаша башлаганнар. Халык игенчелек, йомран тиресе эшкәртү кебек кәсепләрне үз иткән. Авыл бүген ничек яши? Бу кадәр бай тарихлы Карадуган ни белән сулый? Карадуган авыл җирлеге районда зур авыл җирлекләренең берсе. Монда барлыгы 6 авыл керә. Бу Карадуган авыл җирлегенә инде Карадуган авылы, Арбаш авылы, Таузар иле авылы, Түбән Кенә, Югары Кенә һәм Кенәбаш авыллары керә. Барлыгы 576 хуҗалык бар, 6 авылда һәм 1942 кеше яши авылда. Инде авыл, һәрбер авылда
Yukarı Kine avulundan kala her bir avulda var. Meşitlerimiz bir gaybet kine işlep kile. Beş avulda var bizning FAP Feşra Kuşurlar Punktu. İkisinin yanına devlet programması bilen tüzülgen. Şolay yok var bizning Sibir Trakta hem Musa Jalil muzeyi Karaduvan'da, şolay Karaduvan'da var bizning Akkayın balalar bakçası. Bir kişili işleytirgan bakça endi bu bizning respublika ko'lamida bek tanılgan bakça. Балташ элек-электен игенчелек, тирлекчелек белән дан тоткан район. Карадуганда искәрмә түгел билгеле. Мини-ферма дәүләт программасын кулланып, шәхси хуҗалыкларда күпләп мал туар асрый. Авылда яшьләр бик күп казан китә дип әйтеп булмый. Бар авылда калганнар да Карадуганның яңа участоклары бар безнең күп балаларга бирелгән. Анда менә 30 участок аларга берилди. Демәк, булар уже мондан китмей, монда үй салачаклар дип өметләнеп торабыз. Анда уже 7 үй салынды һәм 8-нче салынып маташа. Бу участокта инде бар инде шәһәргә китеп эшләүчеләр дә юк түгел. Чөнки теге авылда бөтен шәдәш булып бетә алмый. Зур организациялар юк бит инде. Шуның нәтиҗәсендә яшьләрнең күбесе дип әйтсәк, йөрүсумасын шактый китә шәһәргә. Бар да шәһәргә агылган чорда авылда төпләнергә карар кылган яшьләрнең булуы сөендерә билгеле. Авыл яшәсә, ил яшәр ди бит татар халык мәкаләдә. Авылның тарихын өйрәндек, үткәнен барладык, инде бүгенгесе белән, тырыш халкы белән дә танышсак буладыр. Балташ районында колхозлар сакланып калган әле. Халыкның күпчелеге авыл хуҗалыгы өлкәсендә хезмәт куя. Агач эше дә популяр. Шамил Вәкил улы безне беренче эш итеп ишек җитештерү фабрикасына алып китте. Илгәре бу мебель цехы булган. Аннары белгенлеккә төшкән, күпмедер буш торган, шуннан соң абыйлы энеле Хәсәйновлар бинасын сатып алып, өр-яңадан эш башлаган. Ишекләр, башкычлар, агачтан нәрсә ясап булар, шуны ясыйбыз инде без. Бездә 9лап кеше эшли монда. Заказ Татарстаннан күбрәк килә инде. Казаннан да бар монда. Участниклар күп килә инде. Организациялар. Без килеп кергәндә эш гөрле иде. Тик Рафил абый, бу әле гөрләү түгел. Менә ярты сәгатькә генә иртәрәк килгән булсагыз, чын-чынлап гөрләгәнен күрер идегез дип көлде. Биредәге егетләр үз эшләренең чын осталары, күңел җылысын биреп эшлиләр. Рафил абый күңел җылысыннан башка гына уңган эш юк дип белдерде. Нарат, кайын, безнең төп шитран агачлар инде. Чивалны китерәләр инде, ансы хуҗалар. Каян табалар. Тырышсаң, авыл җирендә яшәргә әйбәт инде. Yok olансаң, yok инде. Төрле вакыт була инде. Канагат вакытта була, канагатсыз вакытларда була. Җитештерелгән ишекләрне шушында ук буяйлар да. Авыр хезмәт, катлаулы эш дип тормый, хатын-кызлар да тырыша. Буяу четерекле мәсьәлә. Ул аеруча да төгәллек, пөхтәлек, түземлек сорый. Без килгәндә көннәр аеруча да эссе тора иде. 35 градуслы шилләдә химия, буяу исләреннән исереп, көн озын эшләүне күз алдына китерегез әле. Үз эшен сөймәгән, күңел җылысын салмаган кеше биредә эшли алмас. Хезмәт батырларына бар уңышлар юлдаш булсын. Без исә сәяхәтебезне дәвам итәбез. Чираттагы тукталыш Ибраһимовлар шәхси хуҗалыгы, гаилә башлыгы, әлеге мини-ферманың башында торучы Рәмзис шушы авыл егете. Биредәге мәктәпне тамамлап, югары белем алгач та тормышын авыл хуҗалыгы белән бәйләргә уйлый. Без килгәндә ул балалары белән бергәләп, җиң сызганып эшләп ята иде. Менә бүгенге буын яшьләре барсы да шәһәргә агылганда, сез ни сәбәпле үзегезнең тормышыгызны авыл хуҗалыгы, авыл тормышы белән бәйләргә уйладыгыз? Ул безнең канга сеңгән шикелләрәк инде, авырту шикелләрәк шулай итеп кабул итәбез инде. Чөнки менә бүгенге көндә без әз генә өйгә кайтып утырсак та без уже утыра алмыйбыз. Күңел тынгысыз, гел шул йөрүдә, эзләнүдә, маллар янында, балалар да өйгә кайтып утырсалар, без аларны уже нишләп сез монда утырасыз, нишләп эшсезсез, давай шуны эшләгез, моны эшләгез дип шулай итеп әйтәбез инде. Рәмзискә кечкенәдән ат җене кагылган. Ул ат чабышларында катнашып йөргән. Мәктәпне тамамлагач, өлкәннәр егеткә юлын ветеринария белән бәйләргә киңәш итә. Рәмзис шулай эшли дә. Аннары колхозга кайтып, мал табибы булып хезмәт куя. Күпмедер вакыттан яшь белгеч үз эшен башларга карар кыла. Кайберәүләр өчен хезмәт хакы азлыгы авылдан китү өчен ныклы сәбәп булып торса, Рәмзискә исә бу мәсьәлә шәхси эшмәкәрлек юлын башларга этәргеч биргән. Бүген ул биредә гаиләсе, уң кулы, улы белән тырышып, тырмашып көн күрә. Күзең ачык булса, иренмәсәң,
эшне үзең булдырырга кирәк, эзләп табырга кирәк. Эш син эзләп бирми. Күп кеше зарлана, теге кеше түләми, бу кеше түләми диләр. Мәйтәм, сез башта алар шикелле эш булдырыгыз дип пример китереп күрсәтәм мин. Бүген көндә эшне булдырырга кирәк. Әлбәттә, бу кадәр зур фермерлык хуҗалыгы күктән төшмәгән. 1-2 көн эчендә генә бу кадәр зураймаган. Барысы да әкренләп төзелгән хезмәт нәтиҗәсе. Үзебезнең як үгезләре дә бар, ит токымлы үгезләр дә бар бездә. Чөнки мин итне үзем реализация ясагач, үзем урнаштыргач, үзем саткач, кешегә бит инде кеше сатып алучыга ит кирәк. Ит хайваны ул итләшерәк була. Кабыргалар тоже менә үзем саткач инде калын, бөтен кешегә ит кирәк бит, сөяк кирәк түгел. Шуның өчен күбрәк ит парылса асырга тырышабыз инде. Бүген Ибраһимовлар 70-80 баш мөгезле эретерлек асрый. Малларга азык-төлекне дә үзләре әзерли. Аңлавыгызча, бу гаилә әше таңнан караңгыга кадәр гел хезмәттә. Зарланып мәгънә юк. Ну эшләргә кирәк, яшәргә кирәк. Яшибез дип яшибез, эшлибез. Әфәрин Ибраһимовлар диясе генә кала. Авылның тоткасы булган әлеге яшьләр бик күпләргә үрнәк. Юлыбызны дәвам итеп Кенәбаш авылына кузгалдык. Шамил Вәкил улы биредәге мегаферманы күрми китәргә ярамый дип белдерде. Дөрес, Балтач районында карашыңны кай якка гына ташласаң да, күзең утлап йөрүче сыерларга төртелә. Әйтәм бит, терлекчелек биредә беренче урында. Игенче көмәк хуҗалыгы Балтач районында иң зурысы. Биредә эре мөгезле терлек өчен каралган ферма бар. Халык телендә ул мегаферма дип йөртелә. Хезмәткәрләре аны киләчәк фермасы дип атый. Биредәге 300 баш сыерны да робот ашата, робот сава, астында робот җыештыра. Менә роботларның берсе шушы. Исеме Ләйлә. Татар абзыйларына күп кирәкми. Өстендәге Лели дигән язуны күреп алуга тиз арада үзебезчә үзгәртеп исем дә биреп куйганнар. Мондый ферма берәү генә робот үзе отырган. Теге робот фирмалары бар районда берничә. Аларда имчәккә хатын-кызлар киертә, соскины. Бездә инде робот үзе киертә, күрәсез. Бездә автомат эшләгән. Робот кеше хезмәтен алмаштырып бетерә алмый инде. Анда кеше башлары юк, кеше акыллары юк. Но менә хезмәт итү өчен бик җайлы, бик җиңел инде. Биредәге сөтле бикәләр тәүлегенә ким дигәндә 35 литр сөт бирә. Рекордсменнар да бар. Мисал өчен, Милано кушаматлы сыердан тәүлегенә 63 литр сөт сауганнар. Менә фермада безнең 4 бүлек. Шундый бүлек сайын бер робот савын, 4 робот сава. Хезмәткәрләрегез ничә? 3 егетебез эшли. Бар, 3 егет. Ие. Булар инде 12 сәгать эшлиләр, 7 сәгатьтән 7 сәгатьлек. Иртәнге 7, кичке 7. Кичке 7, иртәнге 7. Биредә эшләүче егетләр әйтүенчә, сыерлар инде бу роботлар системасына күптән ияләшкән. Һәр 8 сәгать саен үзләре белеп савымга чиратка баса. Башта робот җилемнәрне юа, аннары сава, ахырда майлап та калдыра. Эше егетләр исә тәртипне, аппаратның төзеклеген күзәтеп тора. Савылган сөт махсус система буенча үзәк суыткычка озатыла. Сөтле бикәләр ахырда махсус сыйыклыкта басып тора. Монысы инде тояк авыруларыннан профилактика. Анда инде безнең күренеп тора, һәрбер емидән күпме сөт төшергәне, общий күпме сөт биргәне сыерның. Бер савылуда инде бу. Сыерның номеры и бөтен ни шушында күренеп тора инде безнең. Менә бу нинди механизм чыкты хәзер сезнең? Бу роботның кулы бу. Кулы. Бу шушы кул белән инде җилемнәрне беркетә. Робот бер сыерны уртача 8 минут сава. Ул арада сөтле бикә комби азык белән сыйлана тора. Беренче мәлне карулансалар, куркып калсалар да, тора-бара шушы азыкка алданып, үзләре дә бик теләп керә башлаганнар. Биредәге сөтне Балтачтагы сөт май заводына илтәләр. Сыр ясау өчен аеруча да шәп диләр. Эшнең җиңеле бар моның. Теләктән тора. Теләк булганда барыш та җиңел. Фидаил абзый белән килешми мөмкин түгел. Җыр телле, ачык күңелле, хезмәт сөючән Кенәбаш егетләренә сокланып кайттым. Зарлануның ни икәнен белми, армый-талмый хезмәт куялар. Тиздән янәшәдә үк тагын бер мегаферма пайда булыр. Тагын 300 баш терлек өчен яңа ферма төзелә. Ни диек, уңышлар юлдаш булсын. Тибрәлеп үстем мин синдә, Карадуган бишегем. Кайда йөрсәм дә бәхеткә алып керер ишегем. Күкрәп үскән игеннәргә күмелгәнен дуганың, карап тордым хайран калып синдә, Карадуганым. Сиңа дигән рәхмәтләрем, бел җаныма тулганын, яхшылыгың тик үзеңә кайтсын, Карадуганым.